Исәнмесез, дуслар, бүгенге дәресебезнең темасы мәгълүмат чыганаклары. Журналистның төп коралы мәгълүмат. Газет, журналлар, интернет сайтлар, радио, телевидение аша хәбәрләр ишеткәндә, журналистлар мәгълүматны кайдан ала икән дип уйлаганыгыз бардыр. Әйдәгез үзегез фаразлап карагыз әле. Мәгълүматны язу, ишеттерү өчен аның чыганагы булырга тиеш бит. Ул мәгълүмат кайдандыр алынырга тиеш. Мәгълүмат эзләү журналист эшенең иң катлаулы этабына керә. Урамда ишетелгән яңалык белгәнегезчә, ул әле дөрес мәгълүмат дигән сүз түгел. Андый хәбәрне син шәхси блогыңа язып чыга аласың. Ә менә рәсми масса күләм мәгълүмат чаралары тикшерелмәгән мәгълүмат белән эшләргә тиеш түгел. Рәсми мәгълүмат белән эшләүче журналистлар оешма, компаниялар белән элемтәдә тора. Нинди дә булса вакыйга хакында хәбәр ирештерү өчен әлеге оешмаларның матбугат үзәге әзерләп биргән пресс-релизларга таяна. Анда күрсәтелгән вакыйгалар, соннар, фамилиялар ярдәмендә яңалык яза. Мәсәлән, бу полиция, ашыгыш ярдәм, авария хезмәтләре, суд органнары булырга мөмкин. Аларда кулланучы, ягъни халыкны кызыксындырган мәгълүмат шактый. Шулар арасыннан иң актуален сайлап укучыга җиткерү журналист осталыгы эше. Димәк, беренче рәсми мәгълүмат чыганагы ул дәүләт органнары матбугат үзәге. Сайтлар мониторинга, күп кенә оешмаларның яңалыгы хакында аларның сайтлары аша да белергә мөмкин. Мондый сайтларны күзәтеп, аларда чыккан хәбәрләрне теркәп баручы журналистлар бар. Мәсәлән, чит ил биржаларында вазгыять нинди, евро, доллар нинди халәттә, активлар, облигациялар өлкәсендә үзгәрешләр, икътисади, финанс тотрыклылыкка йогынты ясаучы факторлар. Кем өчендер бу мәгълүмат бик кызык һәм алар гәзитне кулга алуга яисә телевизорны кабызуга шушы өлкәдәге яңалыкларны эзли башлый. Мәгълүмат ташкынында башкалар күрми калган яңалык нәкъ менә биредә очрарга мөмкин. Социаль шелтәрләр, күп кенә оешмаларның, дәүләт эшлеклеләренең шәхси аккаунтлары бар. Мәсәлән, шундый телеграм-каналда берәр рәсми зат, мисал өчен дәүләт башлыгы, хөкүмәт җитәкчеләре, район башлыгы, мәктәп директоры тарафыннан мәгълүмат урнаштырыла икән, журналист аны курыкмыйча, хәтта дөрестлеген тикшермичә матбугатта яктырта ала. Әйткәнемчә, бу аккаунт фейк, ягъни ялган булмасын. Иң элек шуны тикшерегез. Еш кына түгел тикшерелгән мәгълүмат алу өчен статистик мәгълүмат кулланыла. Мондый мәгълүмат ачык чыганакларда булмаска мөмкин. Журналистлар аны оешмага махсус ход запрос юллап ала. Мәсәлән, берәр проблеманы яктыртканда, сез соннарны чагыштыру юлы белән эшләргә булдыгыз ди. Ә ул мәгълүмат интернет киңлекләрендә юк. Монда оешманың матбугат үзәгенә яки турыдан-туры җитәкчелеккә мөрәҗәгать итәргә кирәк булыр. Дәүләт эшлеклеләре, эшмәкәрләр катнашындагы форумнар, конференцияларда журналистлар шулай ук файдалы мәгълүмат туплый. Биредә үк спикерлар, чыгыш ясаучылар, катнашучылар белән аралашу, аңламаганны сорау һәм элемтәләр урнаштыру мөмкинлеге бар. Документлар белән эшләү, архивларда казыну, борынгы фотолар, язмалар журналистның кайсы тармакта махсуслашканына карап, шулай ук мәгълүмат чыганаклары була. Мәсәлән, җирлек, авыллар тарихы турында язучы журналистлар бар. Алар өчен ул менә дигән чыганак. Күзәтү дә мәгълүмат чыганагы. Ул мәгълүмат туплауның күз белән кабул итүгә корылган һәм билгеле бер максатка юнәлдерелгән төре. Журналист үзе күзәткән вазгыятьтән иң мөһимен һәм кирәкле детальләрен сайлап ала, проблемаларын билгели һәм хәл итү юлларын да табарга тырыша. Интервью да мәгълүмат чыганагы була ала. Хәбәри жанрлар системасында интервью гаять мөһим роль уйный. Чөнки журналист иң ышанычлы һәм абруйлы чыганакка, яктыртыла торган хәлләргә турыдан-туры катнашы булган, аның турында иң хәбәрдар, иң компетентлы кешеләр сүзенә таяна. Әңгәмә берничә кеше белән мәгълүмат җыю максатында да үткәрелергә мөмкин. Шулай ук ул жанр буларак та гәзит битенә күчә. Әлбәттә, мәгълүматны тотып калу, тизрәк ирештерү
Көндәлек дөнья күрүче масса күләм мәгълүмат чараларына хас әйбер. Әле гәзиттә көндәлек басма икән, синең өеңә берничә көннән генә килеп җитәчәк гәзиттәге мәгълүмат яңа дип, искермәгән дип әйтеп булмый. Иң соңгы мәгълүмат ул электрон басмаларда, Telegram каналларда, атнасына бер яисә бөтенләй аена бер чыга торган гәзит журналларга нишләргә соң? Андый гәзит журналлар бу чиракта отышта кала дип уйлыйм, чөнки алар әнә шул 1-2 атна элек халыкны шаккаттырган яңалыкка бүтән төсмерләр өсти, яңа фактлар актарып чыгара, төрле белгечләрнең фикерен тыңлый, хәл итү юлларын яки алга таба вакыйгалар ничек үсеш аласын фаразлый ала. Мондый зур күләмле язманы укырга кызыграк һәм ул тулы күз аллау булдырырга сәләтле. Мин санап үткән ысуллар ярдәмендә мәгълүмат җыючы журналистлар алар бик күп. Сайтларда, эшлекле форумнарда йөзләгән журналист утыра бит. Сезнең мәгълүмат кызыклы, укыла торган булсын өчен шушы яңалык белән турыдан-туры бәйле кешеләрне табыгыз. Алар белән беренче булып элемтәгә чыксагыз, төрле кешеләрдән әлеге яңалыкка карата фикерләр җыеп бирсәгез яхшы. Башкалар өлгергәнче сез языгыз, укучыларыгыз да күбрәк булыр. Бүгенгә шулар, киләсе дәрестә очрашырбыз.